Sizga Айдар Галимов исеме танышмы? Ул Йырсы. Жүрсі, да. Аның берәр җырларын ишеткәнегез бармы? Бар. Әйе, Кызыл розалар. Шул водительлар турында инде ишеткәне бар. Берәр яңа җырларын ишеткәнегез бармы? Клип кына караганык. Нинди? Ул машинада куядыр бара бер кыз белән. Артист, йыршы. Узын гомер, тазалык, гаилә бәхете. Сибәр килештерсен. Матур җырлый. Sen yırlağastan bilemiz, onu tanıyız. Bik motor yırlay, mene şunday motor itip her vakitte yanı yırlar çıkarsın, vakitli yaşasın. Yani senin kadrin bilsin. Sizge Айдар Галимов исеме tanışmı? Бик таныш. Йырсы, халык артисты Башкортстандың һәм Рәсәйдең аткаланган булырга кирәк. Belki birer җырларында беләсездер. Кәркәле таулары бейек, кәркәле таулары бейек, бейек бул халаменеке. Андактың туган ярдән, тардың кадерен белек. Айдар Галимов турында ишеткәнегез бармы? Артист, от кызанган артистыбыз. Берәр сорауыгыз бар микән, теләкләрегез, нәрсә әйтәсегез килә? Benim yeter sizin şu ayağımın olay koymasan. Ayağım kuşamın olay yarlaganda bana olay jarlı. Рәхмәт зур итеп. Что вы знаете об Айдаре Галимове? Что он депутат, знаю. Спасибо. Он работал на людей, на своих граждан. Я не знаю, кто такой Айдар Галимов. Айдар Галимов это певец. Величайший татарский певец. Я по-русски не разговариваю. Это депутат такой, да? Вот, понятно. Кто? Айдар Галимов. Певец кто? О, великий певец. Честно говорю, великий певец. Каждый день слушаю. Не знаю, вообще не слышал, ничего. Знаете ли вы об Айдаре Галимове? Знаем, проходили же. Айдар Галимов это у нас поэт, который написал немало книг. Мы в школе еще проходили его, в башкирской школе. Давно был. А что бы вы хотели ему пожелать? Да чем, он же это... Галимов? Это певец Айдар Галимов. А я думаю, Галимов этот... Айдар Галимов, пожелаем ему всего самого наилучшего, пускай дальше производит своими песнями, чтобы ему Всего самого-самого. Да, всего самого-самого. Спасибо Айдар большое. Галимова любим слушать. Pevец наш, башкирский и татарский. Берәр җырларын беләсездер? Шыклап барымы мин сине бураннан? Җырлап китсәгез була. Юк. Айдар Галимовның кебек моңын миңа бирмәгән Ходай. Күбрәк татарча җырлар, дисеклар булсын инде. Кем ул Айдар Галимов? Ничек дә әйтә алмый үзебезнең җырчыбызны. Кара әле, Шундый җырларын беләсез? Бөтен җырын да беләбез, даже санап та тормыйм. Самызның минеты кызыл розаларны беләбез. Безне җырдан моңнан аермасын, бер үк моңлы тавышы белән безне шатландырып, җырлап, гомер-гомергә безнең халкыбызны шатландырып торсын. Ай, бер ике строчкалы бер җыр җырларсыз бәлки. Ай Аллам, нинди җыр. Яра инде җырлатмагыз әле. Хәзер нине җырлаем, тукта. Хәзер. Уф, Аллакаем. Хәзер туктагыз. Илвера искә төшерә әле. Искә төшерә алмыйм. Хәзер. Беләм мин аны яхшы беләм. Айдарның җырын җырладым бит мин яратып 55 яшемдә. Эй гомер бир вакыт бир, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга. Сезгә Айдар Галимов исеме танышмы? Әйе, Айдар Галимов ул җырчы. Яңа җырларын ишеткәнегез бармы? Күптән генә түгел бер җырын ишеткәнем радиодан, бер мизгел дип атала. Бер мизгел дип аның программасы исемләнә. Без сезне көтәбез шушы яңа программаны карарга. Рәхмәт.